Гадәттән тыш хәлдәргә юл куймас өчен һәр муниципалитетта профилактика штабтары булдырыла. Был туралы хөкүмәт вице-премьеры Ирек Сәгыйтов белдерде. Бундай тәҗрибә яңа ел байрамдары вакытында үзен аклагайны, көндәр һавыту менән янгын хәвефе кинәт арта, ел башыннан республикала сыккан янгындарда 178 кеше һәлак булган. Былтыргы ошо кысырга караганда 26 кешегә күбрәк. Шуңа күрә республикала яшәүчеләрнең бәла казаны искәртү үсен алдан хәвефсезлек саралары күрү һорала. Бүгенге көндә 26 район һәм калада үткән белән сагыштырганда һәлак булсалар саны артты. Шуңа күрә уларда бүгенге көндән янгындарды профилактикалау штабы оештырдык һәм көн һайын алар план буенча профилактика эш алып баралар. Ошо саралар шулай ук һәрбер кешенең янгын хәвефсезлеге кагыйдасын үтәгән чакта быел янгында һәлак булсалар саны кәмер дип беләбез.